Boylar yanına sirегрәк йөр. Үз тормышыңа канәгатьсезлек, аларга карата көнчеллек уянуы бар. Мохтаҗларның, ауруларның хәлен еш бел. Шөкранә хисең артыр. Параличланган кеше бер сәҗдәдә моңгаен җиргә тидерер өчен, бер мәртәбә мәчеткә барыр өчен бар байлыгын бирер иде. Сукыр кеше Коръәнне ачып укыр өчен бер нәрсәсен дә кызганмас иде. Сәламәт кешеләргә бу эшләрне эшләр өчен бер тиен дә кирәк түгел. Ни кадерен белмибез. Бер көн килер, соң булыр. Тәүбәңне икенче көнгә калдырма, үлем кайчан киләсен белмисең. Гынахлы кешенең гынахы, гынах кылганнан соң тәүбә кылмыйча, тәүбәсен кичектерүдә. Үлем килгәч, тәүбә капкасы ябыла. Аллаһны искә алучыларны, Аллаһ турында сөйләүчеләрне ишетсәң, ул җирдән китмә. Аллаһ аларга рәхмәт күзе белән караганда, сиңа да өлеш чыгар. Буш сүз, гайбәт сөйләүчеләр янында турма. Күңелең каралыр, тупасланыр, изге гамәлләрең бетәр. Аларга Аллаһның газабы килгәндә сиңа да өлеш чыгар. Сүзеңне 3 иләк арасыннан үткәреп әйтү кирәк. Беренчесе дөрөслек иләге, әйтәсе сүзең дөресме? Телнең иң зур афаты ялган. Икенчесе файда иләге, әйткән сүзеңнең берәр кешегә файдасы бармы? Өченчесе матурлык иләге, әйтәсе сүзең матурмы? Кирәк-кирәкмәскә бурыч алудан саклан. Бурыч ул көндүзләрен кимсенү, төннәрен авыр уйлар. Күпләр барына канәгать булмыйча, баю нияте белән бурыч алып, хәерчелек җимешләрен татыйлар. Бар нәрсәне онытып дөнья кума. Бер вакыт дөнья сине куар. Мөмкинлегең булып та хәләл кәсбеңне ташлама. Ялкаулык тaqвалыкка керми. Кеше ажган ризыкның иң хәерлесе һәм иң файдалысы маңгай тирен түгеп тапканы. Хәдис. Яхшы кешеләр янында үзеңне түбәнчелекле тот. Су чыкырга җыелган кебек, хикмәтне дә Аллаһ үзен түбәнчелекле тотучыларга бирә. Йөнсезләр белән дуслашма. Шерик алма янына бер түгел, бер дистә яхшы алма куйсаң да, ул яхшырмай. Яхшылары бозылырга мөмкин. Үткәннәргә үкенеп гомереңне үткәрмә. Кулыңнан ычкынганны кайтарам дип азапланма. Сиңа насыйп сиңа насыйп булмаганны куып тота алмыйсың. Үзеңә бирелгәнне кулыңнан ычкындырма, шөкер ит. Күп вакыт кулыбыздагының, яныбыздагының кадерен белмибез. Югалткач үкенеп елыйбыз. Исән чакта, бергә чакта бер-беребезнең кадерен билик. Үлем килүдән элек яшәвеңне, картлык килүдән элек яшьлегеңне, ярлылык килүдән элек байлыгыңны, мәшәкатьтән элек буш вакытыңны Аллаһтан ганимәт дип бел. Хәдис. Балаларыңның сөенечен күрин дисәң, аларны игелек кылудан тәм табырга өйрәт. Әти-әнинең балага калдырган иң зур мирасы яхшы тәрбия. Байлык белән генә бала тәрбияләп булмый. Вакытыңны да бирергә кирәк, нәтиҗәсе күбрәк булыр. Гөл йөзеңне чытып зарланып йөрмә. Син зарланганга, кайгыңны сөйләгәнгә дусларың, якыннарың борчылыр. Аларны нигә борчырга? Дошманнарың сөенер, аларны нигә сөендерергә? Ләкин күпме генә зарлансаң да, хәсрәтең дә, авыруың да кимемәс. Шат күңелле, ачык йөзле бул, барына канәгать бул, бәхетле тормыш кичерерсең. Кеше кулындагыга кызыкма. Кирәк әйберне иң элек Аллаһтан сора. Ул бер хәерле бәндәсе аркылы сиңа сәбәбен чыгарыр, һәм син сөенеч табарсың, теләгеңә ирешерсең. Теләгең кабул булмаса, кайгырма. Кай вакыт теләк кабул булмау, кабул булудан хәерледер.
Безгә нәрсә кирәген без белмибез. Аллаһ белүче. Яхшылыкны да тиешле кешесенә эшлә. Аның белән файдалана белмәүчегә эшләсәң, яхшылыгың әрәм булыр, юкка чыгыр. Төпсез кисмәккә су тутырган кебек, бу дөньяда югалтуга дучар булырсың. Ахирәттә дә әҗерен күрмәссең. Соранда булма, исраф та кылма. Үзеңне яхшы хис итәрсең. Һәр исраф харам.